Өфөлә табип-неонатологтарның хезмәте баһаланды. Перинаталь медицина өлкәһендәге югары уңышлары өчен уларга республика наградалары тапшырылды. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы табип-неонатолог үзенчәлекле балалар хәйрия фонды итәкчесе Фәрүзә Латыпова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, без табип-неонатологтарды, перинаталь медицина өлкәһендә эшләүче табиптарны гомумән бүләкләүләрен, рәхмәт һүзләрен әйтүләрен республикага тәүгә күзәтәбез дип әйтһәк тә булалар. Хәер, республикала гына түгел, җәмгыятебездә табиптарга рәхмәт әйтү һүзләрен быел еш күзәттек. Шулай бит, бuna перинаталь медицина өлкәһендәге табиптарга ошондай премия тапшыру тантанаһы идеяһы ничек тулды? Без ел һайын Етлекмәй туган балалар көне үткәрә торгайнык. Ул 17 ноябрьдә үткәрелә. Перинаталь үҙәктә үткәрәйнек. Онда балалар менән, ата-әсәләр менән, табиптар менән осраша торгайнык. Онда байрам үткәрәйнек. Без уйланык, бына шул табиптарды инде, шул белгечләрде уларга нисектер бараһын бергә йыеп, опера дәүләт театрында рәхмәт әйтергә. Менә алар бит инде күнен, төнен йокламайса, менә по лезвию ножа, можно сказать, йөрөйһең. Потому что менә етлекмәй туган балалар менә 6-5 үлем менән гомер араһында менә бер әсә язган әле одной ногой в раю эти дети дип. Менә шул менә одной ногой в раю булган шул балалар менән шөгыльләнеп, ул балаларды кеше итеп, ул балалардан күбеһе бит инде ул балалардан менә йөгереп йөриләр. Һөйләшәләр, менә ата-әсәләрен шатландырып, үсеп яшәйләр, беләһегезме? Менә безнең җәмгыятьтә нисек? Безнең бик күп негатив, без шул негативта гына күрәбез. Безгә менә берәй нинди бала үлһә, яки 700 грамм туган бала үлһә, аны судка бара башлайлар. Беренде менә аны бөтә кешеләр белә. Менә меңнәгән бала йөгереп йөргәнгә беркемгә дә рәхмәт әйтмәй. Менә ул табиптарның эше бик авыр эш. Анда неонатологтар гына түгел, анда реаниматологтар да, акушер-гинекологтар да, анда хирургтар да, анда кардиохирург, сосудистый, анда бик күп УЗИ диагностика, рентгенологтар, анда бит бик күп табиптар, бик күп белгечләр улар менән шөгыльләнәләр. Акушеркалар менә улар бит ул балалар менән шөгыльләнә. Менә ул шәфкать туташтары ОПНда уларга менә ул кайһы бер балалар әйбит менә 1 миллилитр сәгатенә 1 миллилитр ашайдар. 2 миллилитр. Ул балалардан китеп булмай. Һин унда йокламайһың. Менә ул бала тугас әйбит менә бездә табиптар нисек эшләй? Менә һин бүген эшкә киләһең, иртән. Әйбит. Сәгать 8-дә килдең, һин иртәнгә тиклем, һин кискә тиклем, менә 4-кә тиклем һин эшләйһең, һин дежурствоң булһа, һин калаһың тагын. Шуннан һин калаһың иртәнгә тиклем, шуннан икенче көндә тагын көне буе эшләйһең, шуннан өйгә кайтаһың. Һин өйгә кайткан син кеше түгел, конечно. Но һинең өйдә тагын гаиләң көтә, үзеңнең балаларың көтә. Менә шундый кайһы бер табиптар атнаһына бит 2 тапкыр дежурство ала, кайһы берәүләре 3 тапкыр дежурство ала. Менә бер көн өйдә алар йоклайлар, әйбит. Бер көн менә дәваханала йоклайлар бит инде, әйбит. Менә ул бит ни өчен? Менә шул балаларды кеше итер өчен. Алар анда миллион алмайдар. Алар нефтяник түгелдер. Менә бында бөтә кешеләр ул специалист белән эшләй алмай. Менә ул это вот должно быть вот от Бога должно быть. Это вот не для всех работа. Һәм бына ошо табиптарды премия уйлап таптык дигән дә була инде, положение эшләнәгәндә. Бу беренчегә шулай республикада. Беренче тапкыр бу учредитель безнең фонд.
Һәм нинди номинациялар буенча бүләкләргә Номинациялар, анда иң яхшы неонатолог, иң яхшы акушер-гинеколог, анда ангел маленькой жизни дип атала инде. Анда ангел маленькой жизни, акушер-гинеколог та бар ине, генетиктар да ангелы. Шуннан ультразвуковой диагностика. Алар менә беләһезме, менә ул бала туа, бит, аның ниндидер порог Олар анда бөтен тиҙ бер 10-15 минут эсендә анда диагноз куйырга кирәк. Нишләтергә бу баланы бит. УЗИ диагностика, рентгенологлар барыһы киләләр, консилиум барыһы тиҙ генә барыһын да эшләргә кирәк. Унда белгестәр бик югары квалификациялы булырга тиеш. Кемдер баһаланы нисек хайлап алдыгыз бу белгечләрдә? Күптәре үҙҙәре ебәрҙе. Беҙ бит инде пресс-конференция булды бит инде сентябрҙә, бит пресс-конференциянан һуң табиптар үҙҙәре документтарын ебәрҙе. Күп кенә табиптарҙы ата-әсәләр. Менә ата-әсәләр беҙҙең ата-әсәләр активныйыраҡ булып сыҡты. Безнең табиптарга караганда. Табиптар алардан эше күп, алар как будто стеснялись, алар яратмайҙар үҙҙәрен маҡтарға. Алар яратмайҙар маҡтанырға, үҙҙәрен маҡтаганды ла яратмайҙар ул табиптар. Беләһегеҙме, шундай менән янатот, аны скромный. Biz аларҙы сценаға өсөнсө көн көскә сығарҙык, сценаға алар менә закрытый алар, алар өйрәнмәгән, аларга рәхмәт әйтәһегеҙ бит, үлем менән йәшәү араһында уларҙың эше, бәлки ошо шундай алар гел стресс, аларның хронический стресс. Алар менә гел стресста йәшәйҙәр. Беләһегеҙме? Менә ата-әсәләр шундай активный булды, алар шундай история, шундай неләр бирделәр, материал, бик күп неләр табиптар тураһында. Шунан без аларны кайһындыр таптык, даже безнең бер номинацияны даже пришлось добавить. Өҫтәргә тура килде. Сөнки приз родительских симпатий дип атаныган ул номинацияны. 2 табип-неонатолог, реаниматолог шул номинация белән бүләкләнде тоже. Кемдер баһаланы? Эксперт советына кемдер инде? Бары тик табиптар гынамы унда? Юк, эксперт советына табиптар гына булырга мөмкин түгел. Эксперт советында анда Дамира Шерефяна Сабирзянова, Национальная медицинская палата, безнең Башкортстандан, потом Шамиль Валеев, потом Владимир Барабаш, это Совет по правам человека, председатель Совета по правам человека, шунан хирург-неонатолог, доцент медуниверситета и экспертный совет председателя был инде замминистра здравоохранения по детству и розыспоможению Засеткин Игорь Сергеевич был инде. Демәк, ярайһы абруйлы гына эксперт советы баһалаган табиптарның эшен бик ауыр булды. Был беренче тапкыр гына булмас дип исәпләйбез, шулай бит булсара. Киләсәктә булыр. Әле мин уже 2 көн буена отзывтар йыйып ултырам. Барыһына да бик охшаны. Оперный театр. Унда шундай, әкияттәге күп булды инде, бик матур итеп оформлайткәннәр инде зал. Шунан ел һайын үткән быйыл билдәләнмәй калган табиптарның эшен киләһе елларда билдәләргә мөмкин. Онда яшьтәрҙе дәртләндерергә кирәк. Без уларга ла бирдек. Безнең номинациялар бик күп ине. Һәм бер номинация шулай ук әйтеп үтәргә кирәк. Якты дөнья менән күптән түгел хушлашкан табип Александр Микунов та бар ине улар араһында. Александр Михайлович Микунов, ул менә безнең 2001 елны безнең республикала хирургия, яңа туган балалар хирургиясы отделениеһы асылды инде бит. Менә ул беренче заведующий ине. Ул менә бик кешелекле,
бик талантлы хирург ине, ондай кешеләр бик аз инде менә без Зур югалту. шуңа менә без уңа уже посмертно исемде бирергә булдык. Ул действительно ангел неонатальный хирург ине. Ул менә иң беренче Республика клиник балалар дәваханаһының тәүге ошо балалар хирургия мөдире демәк. Яңа туган балалар. Яңа туган балалар Отделение хирургия. новорожденных, хирургия новорожденных, яңа туган балалар хирургиясы. Уның исәбендә лә шулай күпме коткарылган гомердә шулай бит. Бик күп. Мин бит инде шунда эшләгән кеше. Мин бит инде ул беренче хирург заведующий, мин беренче неонатолог инем ул отделение. Димәк, ниндидер кимәлдә бына уның истәлегенә лә ошо эштә багышлаганһыгыдыр. Бүгенге көнгә кайтып килгәндә, Фәриза Мунаваровна, бына бүген пандемия сәламәтлеккә зур хәүф белән янаган шундый күренештәр, ул әлбәттә буласак ата-әсәләрне дә борсауга һала. Нинди кәңәштәр әйтергә, ничек хакланырга, балагыз зыян килтерү ихтималмы? Беләм, пандемия, но тормыш бара бит инде, гомер дәвам итә. Без бит инде барыбер көн һайын уянабыз, торабыз, һәр көнне Аллага шөкер дип яшәргә кирәк. Шуннан стресс, я понимаю, стресс, конечно, иммунитет какшай инде, әйбәт стресс булган. Аллаһ Тәгаләдән үзе булмай инде нәрсә эшлисең. Хакланырга кирәк. Хакланырга нәрсә? Маскалар инде, кулларда юрга кирәк. Вакытны алда туган сабыйлар өчен ярдәм итәргә барлык мөмкинлекләр дә бармы? Яңа туган балалар менән шөгыльләнергә, менә перинаталь үзәктәрдә, республиканский больницада, 3нче роддомда да, перинаталь үзәктә бит инде безнең бар. Әмма яңадан менә алар инде сыккас, менә ниләрдән перинаталь үзәктән сыккас. Аларга бит инде абилитация үткәрергә кирәк. Пока менә шул абилитация үзәкләре асып булманы. Беренче тапкыр менә 15 поликлиникалар булдырырга тиеш инек. Менә бу коронавирус менән асып булманы әлегә. Димәк, киләсәккә эшләр баралы, шулай бит һәргә булышыгызда уңыштар теләйбез. Яңа сабыйларның гомерен һаклап алып калырга һәм уларны аякка бастырырга булһын. Зур рәхмәт һезнең үзегезгә лә башкарган эшегез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Өфөлә табиб-неонатологларның хезмәте баһаланды. Перинаталь медицина өлкәһендәге югары уңышлары өчен уларга республика наградалары тапшырылды. Ошо уңайдан табиб-неонатолог үзенчәлекле балалар хәйрия фонды итәкчесе Фәрүзә Латыпова белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, һау сәламәт булыгыз.